Менә әзер. Бүленмә. Нәрсә? Бу мин? Күр әле, мин карт. Мин доктор Эммет Браун. Мин 2 нарат сәүдә үзәге янында. Аллага шөкер, пеләшләнмәгәнмен. Нәрсә мин кигәнмен? Бу радиациядән саклагыч кием. Радиациядән саклагыч кием? Әйе, әлбәттә. Барлык бу төшле сугышлардан соң явым төшемнәр. Бу чыннан да искиткеч әйбер. Күчерелмә телевизион студия. Сәер түгел инде, сезнең президент актер. Аңа экранда әйбәт күренергә кирәк. Менә хәзер була. Электроэтәргеч белән төшле реакция миңа 1,21 гигаватт егәрлектәге токны чыгару өчен кирәк. Мин нәрсә дидем? Электроэтәргеч белән төшле реакция миңа 1,21 гигаватт егәрлектәге токны чыгару өчен кирәк. 1,21 гигаватт? 1,21 гигаватт. Менә сиңа мә. Нәрсә ул гигаватт? Ничек мин шулай саксыз эшләдем? 1,21 гигаватт. Том, кайдан мин шундый егәрлектәге энергияне табачакмын? Бу мөмкин түгел, әйеме? Док, тыңла әле. Безгә бераз плутоний гына кирәк. Аңлавымча, 1985 елда плутоний һәр почмакта сатыла, ләкин 1955 елда аны табу мөмкин түгел. Марти, миңа бик кызганыч, ләкин сиңа монда каласы булачак. Док, монда калырга мин монда кала алмыйм. Минем тормыш 1985 елда. Минем дус кыз бар. Шибәрмә. Док, ул матур. Ул мине ярата. Моңа кара. Кара нәрсә ул язды? Шунда сәбәбе дә. Док, син минем бердән-бер өмет. Марти, 1,21 гигаватт егәрлектәге токны чыгару өчен бердән-бер энергия чыганагы. Бу яшен. Нәрсә дидең? Яшен. Ләкин кызганычка күрә без кайда һәм кайчан яшен сукканын белмибез. Беләбез, док. Менә ул. Менә бу юл. Бу язма буенча киләсе җомгада яшен Манарадагы сәгатькә 22:04 сугачак. Әгәр без берәр ничек яшенне тотып, аны ташкыннар конденсаторына юнәлтә алсак, шул очракта безнең барысы да килеп чыга алачак. Киләсе шимбәдә без сине кире киләчәккә җибәрәчәкбез. Яхшы